Коля. Хөрмәтле иптәшләр, кадерле дуслар, бүген иң авыры безгәдер бәлки. Чөнки без бергә 60 елдан артык менә шушы театрга хезмәт иттек һәм итәбез. Һәм Дунайның китүе ул безнең башка суккан шикелле булды. Ул менә Равил дөрес әйтте, ул бит авырырга тиеш түгел шикелле кеше иде. Аннан да теге йөгереп йөри торган, әле соңгы 70 яшьләрендә дә ул сәхнәдә йөгереп йөреп спектакльләр уйный иде. Башыбызга килмәде менә бүген Дунайны менә шушылай соңгы юлга озатырбыз дип. Ни генә булмасын, тормыш шулай менә үзенекен итә ул. Шуңа күрә барыбер барыбызга да шунда барасы. Мин бары тик Дунайга авыр туфрагың җиңел булсын дим, урының җәннәттә булсын дип кенә телим. Чөнки тормыш шундый нәрсә, мин аның менә авырып ятканда да кереп, аның хәлен белеп, шулай белдем, күрдем аның хәлен әйе. Ничектер шулкадәр уңайсыз булды, менә без Әзгә белән аның янына кереп чыккан идек. Аңлап, карап ята күзгә. Менә ул шунда мин аңа әйттем, мәйтәм, Дунай, килешми инде сиңа монда ятып, мәйтәм, хәзер аркаңны салып, мәйтәм, ятып торырга. Анда сине театрда тәрбияләргә кеше җитми, дүртенче кеше юк. Шулай дигәч, ә-һә-һә-һә-һә дип көлеп куйды ул. Менә шушындый бөек актерыбызны, искиткеч матур кешебезне бүген соңгы юлга озатабыз. Урының җәннәттә булсын.